Бер вакытны шулай шундай бер мәзәк бар. Египетта имештер канун яздылар. Әгәр дә ир кеше икенче хатын алмаса, моны үтерәләр икән. Халбук бер ир кеше кайтты да өйгә инде, шул күңелсез утыра инде. Хатын әйтә, нәрсә син күңелсез ди. Менә ди, казый шундый карар чыгарды, кем икенче хатын алмый ди, шуны үтерәләр ди. Хатыны күңелсезләнде инде, шуны үтерә тоже күңелсез. Ярый ди, шаһид булып китерсен ди. Әйтәсең килә, хатын кыз буш чакта да ирен кайгырта, җәннәткә керүен тели. Күрәсезме? Менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай кардәшләрем безгә бик күп фурсат бирде. Кайда карамыйсың, савап, әҗер савап ята. Алда эшлә, җәннәткә керергә җиңел чөп керәсең, әгәр дә теләсәң. Ихтияр хакы бар. Нәрсә телисең, шуны эшлисең. Ниндәй проект алма, әгәр дә ул проектны адилле булып Аллаһка итаат итеп эшләсәң, саваплы буласың. Бу дөньяда да рәхәттә булачаксың, киләчәктә дә, ахирәттә дә рәхәттә булачаксың. Һәм менә шул иң зур проектлар арасында, кардәшләрем, ул ничек кенә булмасын, нинди генә анекдотлар булмасын, ул нәрсәгә? Ул гаилә. Дөресен әйткәндә, гаиләгә әзерләнә башлаганда инде кеше әҗер савап алырга мөмкин. Чөнки нияте дөрес, Аллаһ ризалыгы өчен булса. Әгәр дә белем алса, ничек эшләргә, ничек нитәргә, бит әгәр дә танышсан, әгәр дә хатны беләсең килә икән, иреңне беләсең килә икән, син инде белем алып аны өйрәнергә тиешсең. Ничек эшләргә, ничек барга, ничек моны эшләргә, ничек тегене кылырга. Никах кылганнан соң, әгәр дә син моңчы үз мәс'улиятен ир буларак, яисә хатын буларак белергә син тиеш түгел булган булсан, хәзер өйләнгәч инде бу белем синең өстеңдә. Хатының белән бергә белем ала башлыйсың. Нинди минем мәс'улиятем хатыным алдында, нинди хатын мәс'улияте минем алдында. Ни өчен? Тагын Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгы өчен. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисында әйтә, соны беләсез, талабул илми фаридатун аля кулли муслим ва муслима. Белем алу ди, ул һәрбер мусульман хатын-кыз өчен һәм ир кеше өчен фарыз булып тора. Шуңа белем арасында бар ислам арканнары, иман арканнары әлбәттә. Ләкин кайбер белем вакыты белән безнең өстебезгә йөкләнә. Мисал өчен китерәм. Өйләнмәгән, әйткәнемчә, белем үзен мәс'улияте буларак, ир кеше буларак син өстендә түгел. Өйләндең, всё, бу син өстеңдә. Моңа синдә акча түләргә закат юк иде. Закат белеме син өчен фарыз түгел. Ләкин әгәр дә син закат түләргә җиттең икән, закат белеме син өчен фарыз булып тора. Шуңа кайбер белемнәр вакыты белән безнең өстебезгә йөкләнә. Һәм шул гаиләгә караса, кардәшләрем, без аның турында онытабыз. Чөнки чумабыз дөньяга, эшлибез, тырышабыз, хатын белән бәхәсләр килеп чыга, ир белән бәхәсләр килеп чыга, һәм шул асыл максатны онытабыз. Гаилә ул, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безгә бирде ни өчен? Ва ма халактул җинна вал инса лиябудун. Адам баласы бер нәрсә өчен яратылмаган, илля мәгәр аңа Аллаһка гыйбадат кылыр өчен. Ягъни, гыйбадат кылып син Аллаһ ризалыгын аласың, әҗр аласың, җәннәткә керәсең. Гаилә дә шулай ук. Әгәр дә сиңа Аллаһ Субханаһу ва Тааля бирде хатын, ир, бала бирде икән, алар сиңа үзенчә бер проект, шул проект аша әгәр дә син гадилле булып, Аллаһ ризалыгын эзләп, хукукларын үтәп, бу тормышны уздырсан, алып барсан, димәк, нәтиҗәдә кыямәт көне барып чыккач, бик күп әҗр савап алырсың. Кайбер кеше уйлый, шундый кешеләр бар бит бездә. Һәр бит намазга бассам, анда намазны ташларга булмас. Намазга бассам, вдруг дөрес укымам. Кур'ан укый башласам, аны бит кеше Кур'ан укып гынах кына җәби, чөнки дөрес укый белми бит, шулай әйтүчеләр бар. Кайбер кеше әйтә, өйләнеп тагын да күбрәк гынах җыясың. Юк, кардәшләр, алай түгел. Без мусульман буларак эшсез тора алмыйбыз. Әгәр дә син эшсез торасың, димәк, 90% гынахка чумасың. Шуңа күрә әгәр дә гынахка керергә теләмисең икән, изгелек кыл. Шуңа күрә намазга бас, тырыш, өйрән, төзәт хаталарны, Кур'анны өйрән, тырыш, төзәт хаталарны. Аллаһ Субханаһу ва Тааля бит белә. Син тырышасың икәнлеген. Ул белә бит аны. Аның өчен савабын бирә. Гаиләдә дә шулай. Өйрән, тырыш, алып бар гаиләңне. Тынычлык, бәхет, ул гаиләдә, кардәшләр, нәтиҗә. Без өйләнәбез дә, менә һәр өйләндем дә бәхетле булам дип алай булмый. Эшләргә кирәк. Бит мәхәббәт дигән сүз, аны как имя существительное, исем дип кабул итәләр. Мәхәббәт ул, кардәшләр, фигыль. Аны эшләргә кирәк. Тырышырга кирәк. Тынычлык та шулай, ул фигыль.
Гаиләдә тынычлык булдырыр өчен, мәхәббәт булыр өчен тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Ә нәрсәдә гаип күп очракларда? Күп очракларда асылда, гаиләдә проблема ни өчен? Чөнки без ир кешеләр үзебезнең мәс'улиятне үтәмибез. Әйе, без ир кешеләр. Асылда тынычлык хатындан тора. 80-90%. Бу әгәр дә динебездә дә карасак, әгәр дә фәндә дә карасак, шулай. Шулай алар яратылган. Ләкин гаип тынычлык булмауда, ул безнең өстебездә. Чөнки без үзебезнең вазифабны үтәмибез. Ягъни аҗир савапны югалтабыз. Бит Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Куллукум раин ва куллукум мас'улун ан раитих." Һәр берегез көтүче һәм үз көтүе өчен җавап бирә. Үз көтүе өчен җавап бирә. Мәс'улият. Ягъни кеше өйләнә дә, фатирым бар, машина бар, ашарга бар, киенергә бар, все, димәк үтәдем дигән сүз. Бу зур хата. Ул гына түгел. Әлбәттә, әгәр дә гаиләңне ашатмасаң, бу гынах җәһәннәмгә керә җитә инде бу. Яисә өйләнеп аерылсаң, кайбер кешеләр, җегетләр бездә өйләнәләр дә, аерылышалар да, баланы да, хатынны ташлап китәләр. Бу гынах җәһәннәмгә эләгергә җитә. Әгәр дә кеше тырышып, үз нафакатны, үз тиеш булган түләгәнне түләмәсә балага, ул җәһәннәмгә кергә гынах җитә. Чөнки ул хадисләрдә бар. Шуңа күрә әгәр дә аерылышты икән, син балаңны карарга тиеш. Ләкин тагын бер тапкыр, без күп очракларда матди як турында уйлыйбыз. Аммада рухи тәрбия турында сүз бара, шулай ук. Матди як әлбәттә ул вазифа, ләкин шулай безнең ир кеше өстебездә рухи тәрбия, асыл белем без хатыннарыбызга җиткезергә тиешбез, балаларыбызга җиткезергә тиешбез, бергә белем алырга тиешбез, бергә тырышырга. Чөнки Аллаһ Тәгалә йөрәкләрне берләштерә, аларга мәхәббәт сала. Ә без моны онытабыз. Белем алмыйбыз. Аннары бер 5, 4, 6 ел узганнан соң хатынга әйтәсең: "Әйдә эшләде моны." Юк, эшләмим ди. Туктай, ничек эшләмисең бит? Аллаһ Тәгалә кушты, булай кушты. Ягъни син 4-5 ел буе аның турында сөйләмәдең, ә хәзер 6-10 ел узганнан соң хадис турында сөйлисең. Аңламый бит ул инде. Ул бит белем турында оныткан инде ул. Ул яулык кия ул, намаз укый ул. Ләкин кыямәт көн турында ул уйламый. Аллаһ турында ул уйламый. Ул оныта аның турында. Аллаһның мәрхәмәтлеге турында уйламый. Кайбер чакларда ир кешеләрдә шулай онытабыз. Шуңа күрә иң беренче гаип бездә, кардәшләрем, ир кешеләрдә. Без беренчедән әлбәттә матди тәрбия булырга тиеш. Ашарга, эчәргә күпме булдыра аласың, булдыр. Ничек киенәсең, шулай киендер. Ничек ашыйсың, шулай ашат. Ә икенче яктан рухи тәрбия. Бу хәтта алданрак, беренчерәк булып тора. Чөнки әгәр дә син балаңны яратасың икән, әгәр син хатыныңны яратасың икән, син анарга бу дөнья гына түгел, ахирәттә телә. Бит ахирәттә син анарга бар, мәңге була бит анда. Кыямәт көн 50 мең ел булачак. Безнең тормышыбыз 60-70 ел уза да китә. 50 мең ел булганда, әгәр син балаңны ул кыямәт көн өчен яратмасаң, тырышмасаң, дини тәрбия бирмәсәң, нәрсә син кыямәткә анарга әйтәсең? Ул сиңа килгәч: "Атим янчап намазга җитмәдең, тегенәргә җитмәдең, монарга өйрәтмәдең." Нәрсә әйтәсең син? Кире кайтып бер нәрсә үзгәртеп булмый бит. Шуңа күрә әйдәгез, кардәшләр, югалтмыйк. Әгәр дә без баш булды икән, димәк, матди тәрбия генә түгел, рухи тәрбия дә бирергә тиешбез хатыннарыбызга, балаларыбызга. Белмисең икән, өйрәнеп өйрәт. Алай булмый икән, бергә барып өйрән. Бүгенге көндә бар курслар, ял көннәрдә курслар бар, башка көннәрдә бар, мәчетләрдә өйрәтәләр, тырышалар. Өйрән, бергә барыгыз, бергә өйрәнегез, бергә алга барыгыз. Һәм күрерсең, күп проблемалар чишелә, юкка чыга бара. Чөнки хатының инде, әгәр син бармыйсың дисәң, ул сиңа уже сорау бирми, ни өчен мин бармыйм дип. Чөнки ул белә, әгәр дә кеше бер кая барырга кушмый икән, ярамый дип әйтә, барырга ярамый, все. Бу Аллаһка итагать дигән сүз. Чөнки ирең әйтте, ул әлбәттә Аллаһ әмрен үти. Ир кеше дә, әгәр дә хатыны белә икән, нинди ир кеше булырга тиеш? Ир кеше дә үзе белә. Чөнки ахсанукум ли ахлихи. Иң яхшыгыз кем? Иң яхшы үз гаиләңә, хатынга караучы, яхшы муамәләдә булучы. Шуңа ир кеше үзе тырыша. Хатынга әйтергә кирәкми, миңа чәчәк алып бир, миңа моны эшлә, тегене эшлә, миңа матур сүзләр әйт дип, анарга юк кирәге. Чөнки ир кеше үзе белә. Ни өчен? Чөнки ул хадис бар. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иң яхшы пәйгамберimiz булды. Ул хатыннар белән уйнады да, мәзәкләде дә, бүләк тә бирде. Анардан мисал алып, ир кеше өйрәнеп, хатына да шулай булырга мөмкин. Һәр бер адым гаиләдә ул савап булырга мөмкин. Әйдәгез, аны югалтмыйк.
Хәтта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху бер хадисында әйтә, ул муттафакун алейхи, сахих хадис: "Иза анфака ар-раджулу нафакатан аля ахлихи, яхтасибуха, фахия лаху садака." Әгәр дә ир кеше үз гаиләсенә масраф итсә, акчасын нафакат түләсә, ашарга булсынмы, киенергә булсынмы, һәм шулардан савап көтсә, Аллаһның ризалыгын көтсә, ул анарга садака булып китә. Һәм менә бу хадистә кызык нәрсә? Бит ир кешенең вазифасы, ваҗибаты, обязательно булган әйбер, хатынга, гаиләгә нафакат түләү, ашату, эчертү, шулай бит. Ә менә бу хадистә безгә аңлатыла. Иң беренче, анарга савап булыр шул ваҗибны үтәгән өчен, чөнки мәс'улиятны үтәде ул. Мәс'улиятның икенче ягы ул үтәде икән, савап була сиңа. Һәм моннан өстән бу нафакат өчен, бу ашау, ризык өчен Аллаһ Тәгалә нәрсә Пәйгамбер Мухаммад әйтә, садака булып кабул ителер. Тагын савап булачак сиңа. Әгәр дә син Аллаһның ризалыгы өчен эзләп шуны эшләсәң. Хәтта кардәшләрем Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шулай сахих хадистә әйтә: "Иннака лан туфика нафакатан табдагhi ваҗха Аллаһ илля уҗирта биха." Әгәр дә ди, башка нәрсә булмас, илля әгәр дә кеше Аллаһның ризалыгын эзләп нафакат түләсә, ашарга, ризык булса, түләсә, нитсә, тырышса, ул якка. Башка ни булмас, илля Аллаһ Тәгалә савабын бирер икән. Хәтта ди, хатынын авызына салган нәрсә булса да, хәтта үз кулыңнан хатынны ашатсан, ризык белән, сиңа аның өчен савап булачак. Шундый дәрәҗәдә, кардәшләрем, өйгә керүдән, елмайдан, сәлам бердең, савап. Хәтта өйдән китүдән хәтле. Хәтта эштә булганда да, әгәр дә син тырышасың, гаилә шундый зур проект булып тора безгә, җәннәткә кергә бер зур сәбәп булырга мөмкин. Шуңа күрә, әгәр дә кемдер өйләнмәгән, табыгыз, хакыйкый, яхшы, гаделле, Аллаһка тақва булган хатын-кыз, өйләнегез. Әгәр дә кем өйләнгән икән, тырышыгыз гаиләдә тынычлык булдырырга, белем алырга. Һәм менә шул нәрсәне аңлатырга без тиешбез, хатыннарыбызга да, ирләребезгә дә. Әйдәгез бер-беребезгә менә шул җәннәткә керергә дигән проект итеп карыйк. Мин сине ашатам, син мине ашатасың. Син миңа утиклешен чалбар, мәсәлән, сиңа савап була. Мин тырышам кайдар ярдәм итәргә. Менә шул рәвештә әгәр дә без яшәсәк, бер-беребезне, иң беренче үзебезне Аллаһ ризалыгы өчен яратып, икенче яктан хатыннарыбызны Аллаһ ризалыгы өчен яратып. Нинди мәгънәдә? Ягъни әгәр дә үземне һәм хатынны Аллаһ ризалыгы өчен яратам икән, димәк, бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә җәннәткә керүен телим бит мин анарга. Үземә дә. Шуңа күрә әгәр дә үзеңә телисең икән җәннәт, тырыш. Шул гаиләдә һәрбер адымда савап алырга, көн сайын 24 сәгать савап алырга мөмкин. Хәтта якынлык кылу да бит ул савап, кардәшләрем, ул да садака. Аннан рәхәтлек. Һәм хатыннарга да, аларга җәннәт телик, аларга да фурсат бирик, изгелек кылсыннар. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шундый зур проектны онытмыйча, әлбәттә, һәрбер көн сайын, һәрбер секунд сайын гаиләләребездә савап алырга насыйп итсә иде, шул савап безгә җәннәткә кергән зур савап булып торса иде, бер сәбәп булып торса иде. Субханакаллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.